түпке жиңіп тартқан, татар мәктебін алып барған, міне шушы мәдени үзекке көмек күшіткен Татарстанның бат қазанын артисткісі Роза Хабибуллина. Біздің жалтарымыз білен, балаларға тіліне жарларымызны
тапшыру белән халыкның яшәеше өчен керешәбез дип әйтергә дә була, халыкка хезмәт итәбез. Сез менә шушы видеода Айкай төркемендә күрдегез, Айкай төркемендәге яшьләр. Шуларның берсе Эмиль хәзер сезнең алдыгызда чыгыш ясады. Менә бу безнең дәвамыбыз, киләчәгебез. Һәрберебездә шулай Назифә апа кебек, башка татар укытучылары кебек, халыкка хезмәт итсәләр, битараф булмасалар, халкыбыз яшәр дип өметләнәсе килә. Хәзер инде тагын бер җыр сөйләп Назифә апаның сүзләренә язылган булсын. Рим Хасанов язды. Назифә апа инде үзе яз көне туганга күләдер, май аенда аның туган көне. Ул яз турында шигырьләр күп яза. Шуларның берсе язны бик сагынган кадрында ул. Сынлады язлар. Тимәс кебек
Спасибо.